Әссәламу галәйкүм, мөхтәрәм милләттәшләребез. Халкыбыз кайда гына яшәсә дә, туган телебезне, гореф-гадәтләребезне саклап калу өчен шактый эшләр башкара. Алар белән без сезне дә таныштырып торабыз. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Бүгенге чыгарылышта. Алтай краенда татар иҗтимагый оешмалары. 2018 елда Барнаул шәһәрендә менә әлеге э, татарлар өчен офис ачыла. Билгеле инде, монда хәзер музей да бар, э, китапханә дә бар. Алмата шәһәрендә татар диаспорасына багышланган китап чыкты. Анда бит безнең, ну, әти-бабаларыбыз бары да бар. Мин хәзер шул альбомны кулыма алсам, менә йөрәгемә бер сасып килә. Татар Каргалысында балалар үзәге эшчәнлеге. Безнең бөтен дәресләребез э, иҗади һәм уен форматында үткәрелә. Починки халкы авылы шәҗәрә төзи. Кайсы балаларныкы өченче, дүртенче нәсел буыннарында татар теле бетеп бара, кайсының бишенче буыннарда бетеп бара. Кемдә эш тора инде, бездә эш тора инде. Безнең төшерү төркеме Алтай краенда булып кайтты. Татарстан Республикасы премьер-министр урынбасары, Бөтендөнья татар конгрессының Милли шура рәисе Васил Шәйхразиевның Барнаул шәһәрендә узган очрашулар хакында җиткергән идек инде. Бүген дәвам итәрбез. Алтай краенда татар телен һәм мәдәниятен саклау максаты белән эшләнгән ике иҗтимагый оешма бар. Аларның эшчәнлеге хакында Ләйсәнә Садретдинованың видеоязмасында. Матур төзек йортлар, дөрес, безнең милләттәшләребез үз йортлары белән яшәргә яраталар. Барнаулда да шулай. Гомумән, монда кайчандыр татар э, мәктәбе, мәдрәсә, мәчете булган, э, татар бистәсе булган, татар тыкрыгы булган. Менә безнең каршыбызда э, искиткеч матур мәчет салынган һәм безнең милләттәшләребез бүген дә нәкъ менә шушы тирәләрдә күпләп гомер итәләр үз йортлары белән. Бу мәчетне төзелә башлавына беренче урын сатып алынды. 1994 елда аны Анвар Султанович Әминов сатып алды. Шуннан килеп шушы нидән башлап ошо мәчет төзелә башлады. 2001 елда гает намазлары укыла башлады. Менә мәчет бик матур һәм монда күпме халык сыя? Мәчеткә әле 700 ләп халык килә. Җәй көннәрендә шул меңгә килгәч 300 ләп кеше җомга намазын урамда укыйбыз инде. Сыеп бетмибез. Шуңа күрә мәчетне зурайтырга дигән шундый ни бар. Карар бар. Алтай краеның татар милли-мәдәни мөхтәрияте Барнаул шәһәренең үзәгендә үк урнашкан. Бирегә күбрәк өлкәннәр җыела. Алтай краенда 9 меңнән артык милләттәшебез гомер итә. Шуларның 2 меңе Барнаул шәһәрендә, ди татар милли-мәдәни мөхтәрияте рәисе. С 95 -го года возглавляю татарскую общину нашего Алтайского края. Вот, был делегатом с 97 -го года второго Всемирного конгресса татар. Съезд был второй в 97 году. Я вот первый раз в Казань поехал. И вот с тех пор уже 27, это получается больше 25 лет мы вот занимаемся татарской общиной, развитием татарского общества, Сабантуи проводим, все мероприятия, участвуем во всех мероприятиях в Казани, в Татарстане, в других регионах. Вот у нас, благодаря, конечно, Татарстану, благодаря такой мудрой политике национальной Татарстана, идет такое развитие. Вот с 97 -го года, если посмотреть, конечно, это даже не скачок, а вообще прыжок такой в отношениях, в развитии татарского общества, языка, всех отношений. Мы сейчас можем в любой регион приехать. Есть наши братья татары, есть автономии или есть от Конгресса, там, ну, даже в любой стране, можно так сейчас сказать, там, за рубежом, в любом регионе есть наши. 2018 елда Барнаул шәһәрендә менә әлеге э, татарлар өчен офис ачыла. Билгеле инде, монда хәзер музей да бар, э, китапханә дә бар, э, һәм инде безнең милләттәшләребез күңел ача торган урыннары да, һәрхәлдә бөтен мөмкинлекләр дә булдырылган. Без, ну, как бы здание, когда мы получили это, Получилось где-то 12 елдан. Шул 12 елдан без инде монда шулай итеп маленький без үзебезнең музеебызны собирать иттек. Кешеләр китерделәр безнең татарларыбыз. И вот инде монда тогда сделали этот кухняны, татарский кухняны. Инде әйткәнебезчә, Барнаул шәһәрендә безнең милләттәшләребез гөрләп яши. Менә хәзер без Дулкын дип аталган татар мәдәни үзәгендә. Бу безнең ансамбль, дуслар. Без 30 ел йырлыйбыз. Без монда безнең үзәккә 22 ел тулды. Безнең монда Федерация көрәшенең отделениесе бар. Безнең монда куллар шли белән кеше кызлар матур нәрсәләр эшлиләр. Менә бездә выставкалар куйганнар. Без Алтайның татарларын тарихын язып торабыз. Пока кешеләр бар гына, карт кешеләр бар. Пока китмәгәннәр, аларның сүзләрен язып торабыз. Татар теленә дә укытасызмы? Безнең разговорный клуб. Укытучы юк. Укытучы безнең юк. Без менә сөйләшәбез генә монда татарча. Костюмнарны тегәбез, элемент костюмнарны тегәбез үзебез. Татар тавышын ишетергә, татар кешене күрергә, сөйләшергә, җырларны җырларга. Татарсыз тора алмыйбыз. Без монда без аз. Ну, без бергә, без көчле. Дөньяда күп нәрсә белдем син туган тел аркылы. Дәвам итәрбез. Ләйсәнә Садретдинова, Татарлар, Алтай крае, Барнаул шәһәре. Дәвам итәбез. Казахстанның көньяк башкаласында Алматада татар диаспорасының күренекле шәхесләре дигән китапны тәкъдим итү узды. Китап авторы гаилә тарихы аша шәһәр тарихын сөйли. Презентациягә китапта язылган татар нәселләре, җирле татар үзәге активистлары, шулай ук үз шәһәрләре тарихына битараф булмаган кешеләр килде. Казахстанда татар рухын үстерү өчен бу китап нинди әһәмияткә ия? Әдилә Төхбәтова белеп кайтты. Верный, әлеге Алмата шәһәре татарлары турында күптән түгел чыккан китабының авторы, язучы һәм тарихчы түгел. Ул белем һәм эшчәнлек буенча табиб. Һәм аның сүзләренә караганда, аңа китап язу авыр булды. Ләкин гаилә тарихын сөйләү һәм аны киләчәк буыннар хәтерендә саклап калу теләге күпкә зуррак иде, ди ул. Әйтергә кирәк, Әлфия Гатиятуллина Хисаметдинова гаиләсе барлык тарихи бәрелешләр, репрессияләр һәм атышлар аша, ике бөтендөнья сугышы аша үткән. Ул язган китапта аерым хатирәләрдән тыш, барлык вакыйгалар, уникаль документлар һәм әтисе тарафыннан тупланган һәм саклык белән сакланган фотосурәтләр белән расланган. Моя книга посвящена моему отцу Хисамутдинову Ибрагиму Беляловичу, который всю жизнь занимался сбором архивных данных, он собирал фотографии, он изучал историю появления первого татарского театра, школы, библиотеки, потому что его отец был непосредственным участником этих событий. И благодаря ему сохранился большая база архива данных. Я ими воспользовалась, и они послужили основой вот этой книги. Казахстан татарлары һәм башкортлар конгрессы идарәсе әгъзасы Ринат Абделхаликов билгеләп үткәнчә, әлеге әсәр шәһәр тарихы белән кызыксынучы укучыга һәм аның үсешенә татар халкы керткән өлешкә исәпләнгән. Чем важны эти книги? Это история нашего народа, это история нашего города. Каждый этнос, он привносил через свою культуру, через свой быт в этот город неповторимый окрас. И я очень рад, что Татарка, это самый старый район города Алматы, наконец-таки он ожил на страницах этих книг. Әлеге тәкъдир ителгән әсәрдә 19-20 гасыр чигендә Верный шәһәре татарларының тормыш чоры, татар сәүдәгәрлегенең мәгариф һәм мәдәният белән ничек хезмәттәшлек итүе, төбәкнең башка халыкларына да ярдәм итүе бик кызыклы. Нигә дисәгез, ул эшләр бәремезгә кирәк, безнең тамырларны белергә кирәк. Әгәр дә без тамырларны белсәк, менә җирдә әйтеп чыкты, әлге туганнарны табамыз икән, әнкәй бер-берсебезгә җылы карап, это безнең җәмәгатебез мәдәниятле, тәртипле була. Шуның өчен ул бәре безгә яшьләргә дә кирәк, и безгә дә кирәк, тыныч яшәр өчен. Казахстанның популяр Уркер төркеме гитаристы Рөстәм Мусин әлеге китап ярдәмендә ата-бабалары турында күбрәк белгән. Это были времена такие, ну, не очень много знал о своих предках. То есть я знал там, ну, про своего деда, Рафика Газизовича Мусина, который был одним из создателей легкой промышленности Казахстана. Но я его не застал. Как у казахов же есть жеті-ата традиция знать о семи своих предках, поколениях. Я вот этого, к сожалению, не знал. И вот в этой книге есть фотографии, где ее прадед с моим прадедом на фотографии. Прямо в этой книжке есть Газиз Мусин. И я через нее узнал, и мы сейчас продолжаем дальше. И оказалось, что мы еще и родственники по линии моей бабушки. Бүгенге кичәдә үз халкының тарихына һәм мәдәниятенә битараф булмаган кешеләр дә җыелышты. Бездә бик күп фотографияләр бар. Ул фотографияләр 1800 елдан салынган. Да бит бездә, ну, әти-бабаларыбыз бары да бар. Бик матурлар, национальный костюм кигән. Вот мин хәзер шул альбомны кулыма алсам, менә йөрәгемә бер сасып килә. Верный шәһәре татар диаспорасының күренекле кешеләре дигән китап Алмата шәһәренең генә түгел, бөтен Казахстанның татар тарихын өйрәнүдә зур ярдәм булачак, ди чара кунаклары. Кызыксыныгыз, шушы китапларны эзләп, карап, укып, и үзегезнең тарихыгызны, үзегезнең гаиләгезнең тарихын чыгарып, шәҗәрәләрегезне төзеп, ошо китапка кушылсагыз, бик куанычлы булыр иде. Киләчәктә дә милләттәшләребезгә иҗади илһам һәм яңа проектларны тормышка ашыруын телибез. Әдилә Түхбәтова, Татарлар, Алмата шәһәре, Казахстан. Мин уйлыйм инде, без бу нәтиҗәсен Росстатның кеше санын алу буенча танырга тиеш түгелбез. Чөнки саннар ул дөрес түгел. Переписчикларда, менә переписчиклар турында мин бик күп кешеләрне беләм, өйләренә килмәделәр, алар үзләре үзләренең личный кабинетлары аша голосовать итәлмәделәр, алар катнашмаган булып чыгалар. Татарлар 48 312 кеше булып чыкты бу җанисәптә. Өченче урында, беренче урында рус халкы, казак халкы, өченче урында булып чыга татарлар. Ә без бит 80 мең идек. Икенче юлы 60 мең иде. Инде менә шул санга калдык, 48 мең 313 кеше. Шуның өчен мин уйлыйм, без үзебез дөрес чын исәбен алырга тиеш. Җанисәпне көтмичә. Перепись вакытында шалтыратучылар күп булды, әлбәттә. Күбесенә килмәгәннәр, менә шәһәр җирендәгеләр аеруча шуңа зарландылар. Ульяновск өлкәсендә татарлар санын кимүнең мин берничә сәбәбен күрәм. Беренчедән, халыкта битарафлык көчле. Битарафлыкның сәбәбе ул, әлбәттә, инде милли үзаңның түбән булуында, татарлык белән горурланмауда, аеруча да ул яшьләрдә күренә. Икенче проблема ул безнең милләтебезне чын мәгънәсендә менә катнаш никахлар ашый. Әлеге гаиләләрдә туып үскән, кем беләндер башка милләт кешесе белән никахлашкан гаиләләрдә тел дә сакланмый, милләт тә сакланмый, дин дә сакланмый. Менә шул гаиләләр аеруча да инде безнең менә шушы милләт мәсьәләсенә битарафлар. Һәм тагын бер төп проблема ул милли мәгариф. Милли мәгариф системасы безнең өлкәдә генә түгел, гомумән ил күләмендә җимерелгән дәрәҗәдә дип әйтсәк тә була. Татар телен бөтен фәннәрдә татар телен укыту турында хәзер сөйлисе дә юк инде, андый нәрсә юк. Шул ук вакытта аерым фән буларак укытучы укыта торган мәгариф учреждениеләре, мәктәпләр саны да бик нык кимеде. Ә түгәрәкләргә, факультативларга йөрегән балаларда ниндидер милли үзаң тәрбияләү дигән нәрсә анда бик тә шикле. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Татар Каргалысында балалар үзәге эшчәнлеге. Безнең бөтен дәресләребез иҗади һәм уен форматында үткәрелә. Починки халкы авылы шәҗәрә төзи. Кайсы балаларныкы өченче, дүртенче нәсел буыннарында татар теле бетеп бара, кайсының бишенче буыннарда бетеп бара. Кемдә эш тора инде, бездә эш тора инде. Татар Каргалысының Нур мәдәни комплексында кызлардан гына торган Бәхет нурлары балалар үзәге эшли. Нур мәдәни-мәгариф үзәгендә кызларны төрле яклап тәрбиялиләр. Бу үзәккә мәктәптән соң җиде яшьтән алып 17 яшькәчә булган кыз балалар йөри. Уку берничә юнәлештә алып барыла, татар теле, иҗат, актерлык осталыгы, инглиз теле, кулинария, гимнастика. Татар саласындагы балалар үзәге эшчәнлеге белән Оренбургтагы үз хәбәрчебез танышып кайтты. Бәхет нурлары балалар үзәге эшен 2019 нчы елда 20 баладан башлап җибәрсә, бүген инде үзәккә 200 гә якын кыз бала йөри. Бәхет нурлары исеменнән үк күренгәнчә, бу белемгә, рухи байлыкны арттыруга омтылу теләге. Күлмәк нинди төстә? Яшел төстә. Ә бу нәрсә? Өчпочмак, әйе. Мин татарча сөйләшәм клубы иң яше, эшли башлаганына өченче ай гына. Бәхет нурларының ирешелгән казанышларының берсе, даимилек. Аны татар телен өйрәнү программасы буенча Оренбург татар драма театры артисты Ләйсән Закирова алып бара. Тизәйткечләр, шигырьләр укыйбыз, әкиятләр карыйбыз татар телендә. Менә шулай иҗади күнегүләр белән, төрле уеннар белән балаларны кызыксындырырга тырышам инде. Әдилә Кашаева түгәрәкләрнең барысына да йөри икән. Татарча кемнәр белән сөйләшәсең? Бабай белән, әби белән сөйләшәм, әни белән, әти белән сөйләшәм. Ә өеңдә татар телендә китаплар бармы? Ие, бездә бар. Әкиятләр, Куян кызы, Су анасы бар. And how do you use present continuous? Look here. Am, and, ing, yes. Һәр дәрес шулай башлана. Светлана Арсланова инглиз теле укытучыларының берсе. Мөгаллимнәр барысы да югары белемле һәм төрле уку йортларында инглиз телен укыталар. Сүз инглиз телен аңлату белән беррәттән балаларга тәрбия бирү турында да бара. Үзәкнең төп максаты, балаларда инглиз телен камилләштерү. Бу юнәлештә кызларның максатлары да төрле. Мин мәктәптә инглиз өйрәнәм һәм монда. Без монда инглизны кабатлыйбыз да, безнең башта кала. Минем сәяхәт итәсем килә, шунарга мин англича укыйм. Оренбург, Болгар, Казанга да сәяхәтләр каралган, кышкы-җәйге сменалы лагерьлар оештырыла. Гомумән, рухи-әхлакый тәрбияләү системасы нигез итеп алына. Бу төп юнәлешләрдән башка, профориентация буенча төрле профессия кешеләре белән очрашулар иң мөһиме санала. Төрле һөнәрләрдә зур уңышларга ирешкән кызыклы кешеләр белән очрашулар оештырабыз. Бу очрашулар бик файдалы кызлар өчен, чөнки алар төрле кирәкле һөнәрләр турында беләләр һәм инде тормышта үзләренә дөрес юнәлеш алалар. Һәр көннең тематикасы актуальлегенә карап төзелә. Иҗади дәресләрнең практик өлешенә зур игътибар бирелә. Балалар өчен бу бик кызык, шуңа дәресләрне алар тиз үзләштерәләр. Техникалары да төрле. Макраме, скрапбукинг, плетение, икебана, различный материаллар белән эшлибез и бизи торган әйберләр. Кызлар яратып дәресләргә йөриләр. Нәрсәдән башлыйбыз? Первый слой бездә алма. Әйдәгез. Гөлзирә Бадалова аш-су остасы. Балаларның яраткан дәресләренең берсе, ашарга пешерү, кулинария икән. Дәресләр барысы да 40 минут бара. Икенче тапкыр ниләр пешерәчәкләре балаларның теләкләреннән тора. Укытучыларның кызыксындыра алулары балаларның күзләреннән үк күренә. Ашларыбыз тәмле булсын! Без салатлар ясыйбыз, токмачлар кисәбез. Үзләре миңа әйтәләр, заказывать итәләр, пицца пешерәбез, бургерлар ясыйбыз. Алар нәрсә тели, по желанию аларның теләкләре буенча әйберләрне пешерәбез. Два. Бу дәресләр күбрәк уен рәвешендә уза. Балалар өчен бу бик кызык. Укытучылары Алина Сәлимгәрәева күнекмәләрне төрлеләндерә. Балалар армасын өчен махсус күнегүләр дә каралган. Иң элек укытучылары күрсәтә, аннан кызлар кабатлый. Балаларны ялыктырмый торган спорт уеннары мавыктыргыч та, мөһим дә. Шуларның берсе, гимнастика. Төрле чаралар балаларның һәрьяклы үсеше өчен, шәхеснең эчке потенциалын ачыр өчен ниятләнгән. Без аерым игътибар бирәбез балаларны социальләштерергә. Безнең бөтен дәресләребез иҗади һәм уен форматында үткәрелә. Ул дәресләрне инде оста һәм тәҗрибәле укытучылар алып бара. Оренбург өлкәсенең Татар Каргалысыннан Фирүзә Абсалямова, Татарлар. Починки Удмуртиянең Юкамен районындагы татар авылларының берсе. Аның берничә гасырлык бай тарихы бар, бүгенге көнгә кадәр милли рух саклана. Мәсәлән, мәктәптә татар телен фән буларак укыту дәвам итә. Укучылар җитәкчеләре Мәрьям Арсланова белән яңа проект өстендә дә эшли башлаганнар. Алар Починки авылының шәҗәрәсен төзиләр. Тулырак алдагы сюжетта. Починки авылының 300 елдан артык тарихы бар, ә татарлар бирегә тагы да алданрак килеп урнашкан диләр. Төрле милләт вәкилләренең һәрвакыт дус яшәве дә билгеле. Озак еллар укытучы булып эшләгән Сәхия Есенеева авыл тарихын, аның шәхесләрен яхшы белә. Электән-элек монда удмуртлар да торганнар, татарлар да, әмма гомере буе бу татар авылы дип саналган. Мәчетләр утыртканнар, аннары мәдрәсә дә ачылган. Телне укытканнар, башлангыч мәктәпләр элек булган, мәдрәсә дип әйтелгән, муллалар укытканнар. Абыстайлар кызларны да укытканнар. Дин белән көрәшү башлагач, барыбер телне онытмаганнар әле, динне дә онытмаганнар. Хәтта коммунист булган кешеләр дә догаларны белеп, шуларны мулла урынга йөрткән идек. Авылда тел, гореф-гадәтләр әле дә саклана. Милли бәйрәмнәрне, йолаларны әле дә үтәп яши халык. Мәктәптә дә татар теле балаларга фән буларак укытыла. Дәресләр уен форматында да алып барыла. Дөрес, башка еллар белән чагыштырганда, хәзер милли тәрбия бирү күпкә авыр, ди укытучылар. Югыйсә, татарлар Юкаменда халыкның 19,5 процентын тәшкил итә. Ләкин катнаш гаиләләр саны да арта. Туган телнең киләчәге үзебезнең кулда, ди татар теле һәм география укытучысы Мәрьям Арысланова. Күптән түгел аның җитәкчелегендә укучылар Починки һәм Тегермән авылларының милли составын барлап, шәҗәрә төзиләр. Без үзебезнеке нәселебездә, гаиләләребездә татар телен сакланамы, юкмы дип бу нәсел агачларында карап барабыз инде. Кемне, кайсы балаларныкы өченче, дүртенче нәсел буыннарында татар теле бетеп бара, кайсының бишенче буыннарда бетеп бара. Бу телебезне саклап тору кемдән эш, кемдә эш тора инде, бездә эш тора инде. Без балаларны укытсак, әби-бабайлар, әти-әниләр, укытучылар, балалар бакчасы бар да бер тыгыз элемтәдә эшләдек исә, татар теле бетмәс. Әлеге проект белән рухландырылып, укучыларның күбесе гаилә шәҗәрәләрен дә төзегәннәр. Алга таба да үз нәселләрен, милли тарихны өйрәнергә телиләр. Бу исә районда телне дә, милләтне дә саклап калырга һәм үстерергә этәргеч булачак. Удмуртиядән Нәзир Ногманов, Эльвира Вахитова, Татарлар. Бүгенгә менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Төрле милләт кешеләренең иң югары максатларга ирешү өчен берләшүе, Ватанга карата чиксез мәхәббәте һәм ватанпәрвәрлеге халкыбызга тарих сынауларын җиңеп чыгарга ярдәм иткән. Без көчле, бердәм халык. Сау булыгыз.